Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Күп кеше 99 исем дип белә, ләкин шуларның онысы кулланылса яки белсә бик әйбәт. Күп кеше кулланышта булмаган исемнәрне белмиләр дә. Ләкин безнең менә бу дәресләребезне яки тапшыруларыбызның максаты шушы Аллаһ Раббыбызның 99 исемен белү, аңлау һәм шуңар таянып гамәл кылу. Әгәр дә без аны фақат санап кына чыксак, иншалла ул хәерле гамәл. Ятлап чыгу, Коръәнне ятлаган шикелле, кайбер сүрәләрне ятлаган шикелле ятлау ул саваплы әйбер. Без бит башта сүрәне ятлыйбыз, аннары мәгънәсенә төшенәбез. Тагы күбрәк тәфсирләрен карап, яңадан дагы мәгънәсенә күбрәк төшенәсен. Нәкъ шулай ук шушы максат белән без исемнәргә тукталабыз. Коръәндә дәген бар шундый аятлар, кайберләре олырак, кайберләре саваплырак мәсәлән. Мисал өчен, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер сахабидан сорагач, иң олы аят Коръәндә нәрсә дигәч, ул аятул курси диде. Ягъни Коръәндә иң бийек аят аятул курси. Коръән үзе бөтенесеннән бийек, ләкин аның мәгънәсенә таянып күбрәк мәгънә бирә. Мәсәлән, ниндидер бер мөшрикләр турында сөйләү яки Аллаһ Раббыбыз турында сөйләү, икесе дә Аллаһ сүзе, ләкин барбер тегенең мәгънәсе олырак. Ә инде Аллаһ Раббыбызның исемнәренә килгәндә, менә бар шундый исемнәр без иң беренче тукталдык, Аллаһның үзен исбат итә торган. Аллаһ дип әйтү инде Аллаһ Раббыбызны таныта торган исем. Һәм бөтен исемнәр аның астына керә торган дидек. Һәм бу Аллаһ исеме Исмуллаһил Азам, иң бийек исем дип әйттек. Шушы исем турында Аллаһ, шулай ук Ар-Рабб. Шушы исемнәрне, чөнки бөтен галәмнең Раббысы, бөтен галәм белән идара итүче һәм шушы олы исем астына башка аның сыйфатлары керә. Мәсәлән, шул рахимлек сыйфаты, шул күрүче, шул белүче, барсыдан шушы исем астына керә. Менә бүген сөйлисе исем дәген Ар-Рахман, Ар-Рахим. Шушы Ар-Рахман исеме нәкъ шулай ук Аллаһ Ар-Рабб мәгънәсендә шикелле. Нәкъ шулай ук ул дагын бийек бер исем булып тора. Ар-Рахим Аллаһның рәхмәтен аңлата торган исем. Менә шушы ике исемгә тукталам. Киләсе тапшыру булса, Алла бирсә, Әл-Мәлик. Ка тукталармын ни өчен? Чөнки без Фатиха сүрәсен укыйбыз. Анда булган иң беренче Аллаһның исемнәре шушы исемнәр. Әлхәмдүлилләh, ягъни Аллаһ исеме килә. Раббил Аламин, Рабб исеме килде. Ар-Рахман, Ар-Рахим. Яңадан шушы ике исем килде. Малики Яумиддин, Кыямәт көненең патшасы дип шушы исем килде. Аллаһ Раббыбыз шушы исемнәр белән иң беренче танытты. Һәм бу тиккә генә түгел. Коръән Кәрим анда булган һәрбер сүз урынлы. Коръәнне Аллаһ Раббыбыз шулай башлаган икән, ул урынлы һәм ул кешегә зур тәэсир итә торган әйбер. Әзрәк читкә китеп бер мисал китерәм. Бер Америка галиме ислам динен кабул итә. Ни өчен? Бу кеше дин тарихы белән шөгыльләнә. Шунда аңар ислам ләгә, ислам динен өйрәнергә. Исламны өйрәнер өчен иң беренче китап Коръән. Коръәнне сатып ала, укый башлый. Иң беренче Фатиха сүрәсен укып чыга дагы Бакара сүрәсен укый башлый. Бакара сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Алиф лам мим, заликал китабу ла райба фих дип башлый. Алиф лам мим сүзләрен әйткәч, хәрефләрен әйткәч, бу китапта бернинди гаип юк дип әйтә. Һәм бернинди шик юк дип әйтә. Ягъни бөтен шушы китапта зикр ителгән әйберләр барсы дагы хак, монда бернинди шик була алмый. Шушы сүз бу кешенең күңеленә тия. Ничек? Адәм баласы мондый сүзне әйтә алмый. Китапның беренче битенә бу китапта бөтен нәрсә хакыйкать, бөтен нәрсәдәген дөрестлек дип әйтә алмый. Әгәр дә шулай дип әйтсә, аның якындагылар, аны белүчеләр шушы китаптан эзләргә тырышачаклар гаип табырга. Ә монда Аллаһ Раббыбыз шулай дип башлый. Һәм бу агыны моны кеше яза алмый дип әйтә. Моны яза алмый. Һәм бит Аллаһ Раббыбыз Коръәндә Мәккә мөшрикләренә күп аятлар китерә бит инде. Китерегез шундый бер аят, китерегез шуны хәтлек шундый сүрә. Башта Коръән дип әйтә, шундый Коръән китерегез. Китерә алмагач бер сүрә китерегез, бер аят китерегез, ләкин бер аятны тагын китерә алмыйлар. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз китабы икәнен әйтәм. Ягъни әйтәсем килә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Фатиха сүрәсен шулай итеп башлады. Һәм бу олы сүрә. Һәм ул анда шушы үзенең исемнәрен зикр итте. Шуңа күрә без менә бу исемнәрне белсәк, һәм менә Фатиха сүрәсендә без аны гел укыйбыз. Аллаһ дип әйтәбез. Раббил Аламин дип әйтәбез. Шуның мәгънәләренә төшенсәк, шулай ук без Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтәбез. Бисмилла сүзен һәр вакытта да кулланабыз һәм Бисмилла әйткәндә Ар-Рахман, Ар-Рахим дип әйтәбез. Нәрсә ул? Нинди мәгънә бирә ул шушы Ар-Рахман, Ар-Рахим исемнәре? Менә бүген шуңар тукталасым килә. Булар ике исем санала бит инде. Ие, Ар-Рахман аерым исем, Ар-Рахим аерым бер исем.
Bir вакыйга була. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Худайбия вакыйгасы булганда Мәккә мөшрикләре белән килешү төзи. Хатны бисмиллаһир-рахманир-рахим дип яза. Инде килешү мөшрикләрдән бер кеше була. Пәйгамбәрбез яза белми бит безнең. Гали яза радиллаһу анху. Теге мөшрик әйтә, Сухайл ибн Амр, без бисмиллаһир-рахманны белмибез дип әйтә. Бисмик Аллаһумма дип язды. Без белгәнчә генә язды дип әйтә. Тәкәбберләнә. Без Ар-Рахманны белмибез дип пәйгамбәрбезгә каршылык китерә. Менә без хәтта тукталасы килә, Ар-Рахманны алар беләләр иде. Ар-Рахман Аллаһ шикелле, фақат алар Аллаһка әйтәләр иде аны. Ар-Рахман даган шушындый бер олы бер исем булып тора. Коръән Кәримдә Аллаһ турында әйтә: "Ва қалу лау ша'a ар-Рахману ма габатнахум." Әгәр дә Рахман теләсә, без путларга гыйбадәт кылмасыйк дип әйттеләр. Ягъни әйтәсе килә, Мәккә мөшрикләре Ар-Рахман исемен беләләр иде. Һәм алар башка исемнәрендәген кайберләрен белә, кайберләрен белмиләр иде, ләкин бу Аллаһ һәм Ар-Рахман Аллаһның исеме икәнен беләләр иде. Пәйгамбәрбез Аллаһ кутси хадисендә әйтә аны: "Ан-Рахман ва шақақту ар-Рахим мин исми" дип әйтә. Туганлык җепләре дип әйтәбез без. Ар-Рахим дип гарәпчә әйтелгәндә. Рахим. Аллаһ Субханаһу Тааля әйтә: "Туганлык җепләрен торгызыгыз, мин Рахман үземнең исемнән аңар исем бирдем" дип әйтә. Рахим дип әйтә. Ана карынадагын Рахим дип атала. Туганлык, ягъни бер анадан чыккан. Туганлык таралып китә. Шушы ана җепләрен, туганлык җепләрен саклагыз, туганлыкны булдырыгыз дигән мәгънәдәген шушы Ар-Рахман. Хәзер мәгънәсен әйтәсем килә, нәрсә ул Ар-Рахман яки нәрсә ул Ар-Рахим? Ул да булса рахимле, безнең татар халкында булган нәрсә рахимлелек. Рахимлелек, мәрхәмәтлек, шәфкатьлек. Шушы мәгънәгә ия. Ләкин гарәп телендә без беләбез, бер исем бер-берсенә ошамаган. Ягъни бер исем әйтелгән икән, бер мәгънә бирә. Икенче төрле исем бар икән, ул икенче мәгънә бирә. Бер-берсенә ошаган булсалар да, менә Ар-Рахман, Ар-Рахим икесе дәген рахимлек сүзеннән алынган. Ләкин кайсысы нинди мәгънә бирә? Галимнәр ике төрле фикер әйттеләр шушы аеру мәсьәләсендә. Ар-Рахман нинди мәгънә, Ар-Рахим нинди мәгънә биргәндә, күпчелек галим әйтә, Ар-Рахман ул бу дөньяда bütün мәхлукат өчен, bütün бар ителгән әйберләр өчен Аллаһның рәхмәте иксез чиксез дип әйтә рәхмәтен. Барлык мәхлук өчен, хайван булсын, җанлык булсын, үсемлек булсын, кешеләр булсын, барысына даган Аллаһның рәхмәте ирешеп тора. Ә инде Ар-Рахим ул ахирәттә мөэминнәр өчен дип әйтә. Аллаһның рәхмәте. Чөнки Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва кана бил муъминина рахима." Ул мөэминнәргә рәхимле булды. Ә кайбер галимнәр әйтә, Ар-Рахман ул Аллаһ шикелле затын исбат итә торган исем. Шушы рәхимлек сыйфатына ия булган Ар-Рахман. Аллаһ дип әйтәбез. Шушы Ар-Рахман дагын шулай ук шушы затны исбат итә торган рәхимлек сыйфатларын үзенә җыйган бер зат мәгънәсен бирә. Ә инде Ар-Рахим бу Аллаһның фигылен, ягъни Аллаһ шушы рәхмәтен башкаларга да ирештерә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Ар-Рахман бихим дип әйтми. Мәсәлән, башкаларга ирештергәндә Рахман сүзен кулланылмый. Ләкин бил муъминина рахим, Рауфур рахим, ягъни инде шушы рахим исемен куллана башкаларга ирештергәндә. Шуңа күрә менә бу галимнәрнең сүзе дәген көчле. Ар-Рахман ул Аллаһның затын исбат итә. Ар-Рахим шушы фигылен, ягъни Аллаһ Тәгалә башкаларга үзенең рәхмәтен ирештерү мәгънәсен бирә дип әйтәләр. Ләкин ничек кенә булмасын, без Аллаһның рәхмәтен күрәбез. Бу дөньяда Аллаһның рәхмәтен һәрберебез сизә. Фақат кешегә акыл белән уйланырга, фикерләргә кирәк. Коръән Кәримдә Ар-Рахман исеме 57 тапкыр кулланылды. Ә Ар-Рахим 114 тапкыр. Ар-Рахим исеме. Шуңа күрә Ар-Рахим исеме, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә инналлаһ бин-наси ла-рауфур рахим. Аллаһ Тәгалә кешеләргә Рауф һәм Рахим дип әйтә. Рауф мәрхәмәтлек туры. Шундый мәгънәдә килә, ләкин ансын турында яңадан киңрәк сөйләрбез. Яғфиру лиман яша ва ю'аззибу ман яша валлаһу гафурур рахим. Теләгән кешене газаплый, теләгән кешене гафу итә, һәм ул Гафур һәм Рахим, ягъни гафу итүче һәм рахимле булды дип әйтә. Әйткәнемчә 114 тапкыр кулланыла шушы Ар-Рахим исеме. Ар-Рахман ва илаһукум илаһун вахид ла илаһа иллаһу Ар-Рахман Ар-Рахим. Сезнең Раббыгыз, илаһыгыз, ягъни гыйбадәт кыла торган затыгыз бер генә. Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк. Ар-Рахман хамул, Ар-Рахман һәм Рахим дип әйтте. Ин куллу ман фис самавати вал арди илля ати ар-Рахман ябда. Кыямәт көне турында Аллаһ Тәгалә әйтә, күктә булган, җирдә булган затлар барысы дагы кыямәт көнендә Аллаһ каршына кул булып килерләр дип әйтә. Һәрберебез Аллаһ каршына басачакбыз.
Һәм монда Аллаһ Тәгалә Ар-Рахманны куллана. Чөнки кыямәт көнендә ул барбер Ар-Рахман. Ул бу дөньяда Рахман булса дагын, ахирәттә дәген иманлы бәндәләр өчен ул Ар-Рахман. Һәм менә без шушы Аллаһ Раббыбызның кыямәт көнендә дип әйткәндә, кыямәт көнендә бик куркыныч булачак. Бөтен пәйгамбәрләр әйтәчәк, нәфси, үзем. Безнең Мөхәммәд пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям генә өммәтем дип әйтәчәк. Һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәтем белән җәннәткә кирегез дип әйтәчәк. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ла ядхулу ахадун җәннәтә би'амалиһи." Бер кеше дә генә гамәле белән җәннәткә кирмәс диде. Хәтта пәйгамбәрбездән сорадылар: "Я Расулулла, син дә генә гамәлең белән кирмисеңме?" дигәч, пәйгамбәрбез гомер буе гыйбадәттә юк диде. "Илля ан ятaqammadinillahu bi rahmatihi" диде. Аллаһ рәхмәтен бирсә генә җәннәткә кирә алам диде. Бу нәрсәне аңлата? Бу хадис кайбер кеше аңларга мөмкин, ягъни гамәл кылмаска кирәк. Юк, гамәл кылырга кирәк. Ләкин бу хадистә аңлатылган әйбер безнең гамәлебез гыйват түгел, ягъни җәннәткә бәя була алмый. Ягъни без күпме генә гыйбадәт кылсак тагын, ул безнең җәннәткә кирерлек була алмый. Аллаһ Раббыбыз җәннәткә кирсәң, син мәңгелек бәхеттә буласың. Мәңгелек рәхәттә буласың. Менә синең бу дөньядагы гамәлен күпме генә эшләсәң дә бәһасе була алмый. Моңар бер мисал. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям алдагы өммәтләрдә булган бер кеше турында сөйләде. Ул кеше 500 ел буе гыйбадәт кылган, ягъни ул кешеләрнең гомерләре озын булган, 500 ел буе Аллаһка гыйбадәт кылган диде. Кыямәт көнендә ул кешене китерерләр һәм Аллаһ Тәгалә әйтер: "Минем рәхмәтем белән җәннәткә кертегез аны" дип. Теге кеше әйтер: "Я Раббым Алла, мин 500 ел гыйбадәт кылдым, минем гамәлем белән җәннәткә керт" диде. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтер: "Күз нигъмәтен алыгыз дагын, үлчәүгә куегыз. Һәм моның 500 еллык кылган гыйбадәтен үлчәүгә куегыз." Үлчәүгә куялар, күз нигъмәте 500 ел кылган гыйбадәтен баса. Шуннан соң тегесе әйтә: "Эй Раббым, рәхмәтем белән җәннәткә керт" дип, Аллаһның рәхмәте белән җәннәткә керт. Ягъни нәрсәне әйтәсем килә? Менә без карыйк хәзер Аллаһның рәхмәтенә, бу дөньяда булган рәхмәтенә. Безнең гыйбадәтебез тиң була аламы? Менә хәзер без карыйк, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән безгә үзен танытты. Әгәр дәген Аллаһ Тәгалә үзен танытмаса, танытырга теләмәсә, без таный алмас идек. Саташып йөрер идек, ләкин Аллаһ та үзен танытты. Үзенең рәхмәте белән пәйгамбәрләр җибәрде. Алар авырлыклар аша, ләкин шушы динне бу дөньяда ничек яшәргә кирәк икәнен яшәп күрсәттеләр. Тормышта, әгәр дәген без әйтсәк, мәсәлән, пәйгамбәрләр урынына фәрештәләр килсәләр, фәрештәләр яшәсәләр, әйтер идек: "Эй, ул фәрештәләр, алар булдыралар, аларга шәһвәтләре юк, гыйбадәт кенә кылалар. Без бит кешеләр" дип әйтер идек. Юк, Аллаһ Тәгалә безнең шикелле кешеләр җибәрде. Әйе, алар пак иде, чиста иде. Аллаһ Тәгаләне яхшы нәселдән сайлап җибәрде, кешеләр сүз әйтмәсен өчен. Ләкин алар кеше булып калдылар. Фақат аерылдылар вахи белән. Аларга вахи килде. Аллаһ Тәгалә аларга үзенең сүзләрен ирештерде. Яшәп күрсәттеләр. Бу Аллаһ Раббыбызның бер олы бер рәхмәте. Әйттегез инде сез, алдагы пәйгамбәрләр яшәп күрсәтте дисезме? Һәм шуның өчен Аллаһның рәхмәте белән алар җәннәткә керәләр. Әмма кыямәт көнендә алар үзем дип әйтерләр, дидегез. Мөхәммәд пәйгамбәребездән алда булган әүвәлге пәйгамбәрләр. Бит аларның да азмы күпме ияргән кешеләр бар иде. Әйтик, Нухның бит көймәсенә утыручылар бар иде. Нишләп Нух үзем генә ди. Менә һич югына шул көймәдә утырган кешеләремне дә үз рәхмәтеңә ирештер дип сорамый Аллаһ Тәгаләдән. Кыямәт көнендә төрле вакыйгалар була. Ягъни төрле хәлләр була. Булар мәсәлән Сират күперен үткәндә әйтәләр. Сират күперен үткәндә үзебез үтсәк идек дип әйтәләр. Ләкин Аллаһ Тәгалә тагы бер үзенә рәхмәте белән, әгәр дәген бер кавымның халкы мәсәлән җәһәннәмгә ләгә икән, ягъни алар иманлы иде, гөнаһлар аркасында ләгә икән, Аллаһ Тәгалә аларга шәфәгать бирде. Аларга шәфәгать кылырга рөхсәт бирде. Менә шуңа күрә икенче бер хадисләрдә килә: шәфәгать кылды пәйгамбәрләр, шәфәгать кылды фәрештәләр, шәфәгать кылды изгеләр, аннары Аллаһның гына шәфәгате калды. И Аллаһ Тәгалә үзенең шәфәгате белән кемнең йөрәгендә бер мискал хәтлек иман бар, шуны чыгарыр дип әйтә. Шуңа күрә мисал китергәнне үзем дип әйтә бер вакытта. Ягъни менә бу Сират күперен үткәндә, чөнки Сират күперен барыбызга дагын үтәсе бар. Һәм анда үтү бик куркыныч. Чөнки анда бер кеше саклый алмый. Үзенең гамәлен белән үтәсен. Инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, икенче бер хадисендә әйтә: "Һәрбер пәйгамбәрнең Аллаһ Тәгалә дугасы бар" диде. Ул аны һичшиксез кабул итә диде. Һәм һәрбер пәйгамбәр үзенең дугасын бу дөньяда кылды диде. Мин ахирәткә калдырдым диде. Өммәтем өчен кылырга. Барлык пәйгамбәрләр инде бу дөньяда мәсәлән Нух алейхиссалам дуга кылды. Кавмын коткарды, һәм Аллаһ Тәгаләнең мәсәлән иман китермәгән хәләк итте. Һәм башка пәйгамбәрләр дуга кылдылар. Пәйгамбәрбез ахирәткә калдырды. Монда инде бу
ачыклый Мөхәммәд пәйгамбәрнең өстенлеген. Чөнки без зур шафагать хадисен беләбез. Кыямәт көнендә бөтенебезне Аллаһ Тәгалә терелтәчәк. Җаннар һәр кешенең тәненә керәчәк һәм озак басып тора була. Кешеләр басып торалар, басып торалар, басып торалар. Кайчан башлана хисап көне? Кайчан башлана хисап? Чөнки кояш якыная, кешеләр тиргә баталар, кайберләре колакларына хәтлек тиргә бата, кайберләре тиздән, кайберләре күкрәктән, ягъни кешеләргә бик авыр була басып тору. Бик авыр була, шуннан соң кешеләр киләләр Адам галәйһиссәламгә. Эй Адам, син кешеләрнең әтисе, безне коткарчы. Башлансын хисап, тизрәк я җәннәттә, я җәһәннәмдә икәнен белик дип тизрәк хисап башлансын дип әйтәләр. Адам галәйһиссәлам әйтә, юк дип әйтә. Мин хата кылдым, ягъни җимеш ашадым, Аллаһ дигән җимешне ашадым, шуңа күрә мин Аллаһ каршына бар, алай сорый алмыйм ди. Нухка барыгыз ди. Нух алейһиссәламгә баралар. Нух алейһиссәлам дә генә әйтә, мин дәгән ди бөтен җир шарын су бассын дип дуа кылдым, бөтен җир шарын су басты, шуңа күрә мин Аллаһ каршына бармыйм ди. Баралар Ибраһим галәйһиссәламгә. Ибраһим галәйһиссәлам хәйләкәрлек кыла, мәсәлән, шуның турында әйтә. Аннар Мусага барыгыз дип әйтә. Муса галәйһиссәламгә баралар. Муса галәйһиссәлам, мин кеше үтердем, мин дәген Аллаһ каршына бара алмыйм ди. Гайса галәйһиссәламгә барыгыз ди. Гайса галәйһиссәламгә баралар. Гайса галәйһиссәлам әйтми бер нәрсә дәген, ләкин әйтә Мөхәммәд пәйгамбәргә барыгыз ди. Һәм халык Мөхәммәд пәйгамбәргә бара, саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуннан пәйгамбәрбез әйе, мин аңлар дип әйтә. Шуннан соң сәҗдәгә бара. Сәҗдә кыла. Һәм әйтә, мин әле ул зикрләрне белмим дип әйтә пәйгамбәрбез. Шунда Аллаһны мактыйм ди. Мактыйм, һәм Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Я Мөхәммәд, ишфа тушафа." Син шафагать кыл, шафагатымны кабул итермен. Менә бу шафагатул гузма, ягъни иң бөек шафагать дип атала. Менә шушы хисап башлану моны пәйгамбәрбез генә әйтә. Шуңа күрә без Аллаһумма рабба һазиһи даъвати тамма вас-салатил каима ати Мухаммадан василата вал фадила дип әйтәбез. Васила сорыйбыз. Пәйгамбәрбез әйтте, бөек урын кыямәт көнендә. Аны бер кешегә дәгән бирми, фақат бер кешегә бирә. Менә ул Мөхәммәд пәйгамбәрбезгә бирә Аллаһ Тәгалә. Бөтен халык каршында, ягъни менә монда атабыз Адамдан алып, ахыргы көнгә хәтлек бөтен халык җыелган. Һәм бөтенесе куркып тора. Аллаһ каршына ла тасмау лахум хамса, ягъни шыпыртаган тавышта ишетелми. Бөтен кеше курка, нәрсә булыр микән дип борчылып тора. Монда батырчылык итә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ каршына бара, сәҗдә кыла һәм Аллаһтан сорый. Аль-Васила, ягъни иң бөек урын пәйгамбәрбезгә бирелде. Шуңа күрә безнең иң сөекле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Аны һәр мөмин кеше сөергә һәм яратырга тиешле. Монсы менә бу бөек шафагать дип атала. Аннары инде гөнаһлы мусульманнар өчен җәһәннәмнән чыгару, башка шафагатлар бар, ләкин менә бу һәр пәйгамбер үз кавымына шафагать кыла ала. Аллаһның рәхмәте белән ул безгә төн бирде, көн бирде. Менә без көндез эшлибез, төнне ял итәбез. Әгәр дәген Аллаһ Коръәндә әйтә, сезгә даими рәвештә көн булса нишләр идегез? Төн булса нишләр идегез? Ул кешегә бик авыр булды. Менә хәзер мәсәлән сәгатьләрне без күчерәбез, әзрәк яктылык булсын яки җайлырак булсын өчен үзебезгә. Ләкин җайсыз бит инде, гел төн булса яки гел көн булса. Тәнебез бит ял итәргә тиеш. Аллаһ безне шулай итеп бар иткән. Шулай ук Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә рәхмәте белән ул безне шушындый камил рәвештә бар итте. Менә бу гади адәм баласының тәне ул камил. Анда булган мәсәлән бөтен агъзалар үз урынында. Хәтта кайбер табиблар әйтә, кешенең дип әйтә, бер биерен алсан, әле ул яши ала. Хәтта 9дан 1 өлешен генә калдырсан да, шул биер белән әле кеше яши ала дип әйтәләр. Ягъни Аллаһ безгә шуны хәле күп мөмкинчелек биргән. Ягъни безнең йөрәгебез, безнең үпкәләребез, бавырыбыз, кайбер кеше шушы үзенең тәненә хыянат кыла, аракы ичә, тәмәке тарта. Күпме пычрак үзенә кертә, теләсә ничек ашый, ашказаннарыбыз үзебез бозабыз, шулай бит. Кирәкмәгән әйберләр белән, ләкин Аллаһ безнең тәнебезне шулай итеп яраткан. Бала бу дөньяга килә. Бу дөньяга килә ул тешсез, чөнки аның имәсе бар. Аның әнисенә Аллаһ Тәгалә рәхмәтлек кылды, әгәр дәгән тешле булса, ул ничек имер иде. Безнең сөякләребез тире белән капланган, шулай бит. Ул үсә, күпмедер микъдарга җиткәч туктый. Ансы да гына әле Аллаһның рәхмәте белән, әгәр дә кешенең сөяге сына калса, ул туктаган сөякләр үсү рәвеше яңадан үзенә уянып китә дигән, шушы тизрәк сынган сөякне ялгый. Бу Аллаһның рәхмәте. Ә тешләр, шушы сабый бала име, 1 яшь тулганда аның тешләре чыга башлый. Кайбер кешенеке иртәрәк, кайбер кешенеке соңрак, ләкин чыга башлый. Аннары әгәр дә бер теш чыкса, сөяк шикелле калмый, ул төшә таган тешләр. Чөнки әгәр дә зур тешләр чыкса, ямсыз булыр иде, авызга сыймас иде, чөнки сабыйның башы кичкенә, авызы кичкенә, аңгары кичкенә сабый тешләр чыга. Һәм ул үскән саен аннары зур тешләр чыга, инде зуррак, аның авызына туры килгән тешләр чыга. Бу Аллаһның рәхмәте түгелме?
Уйласан, кешенең тәнендә генә Аллаһ шуңа күрә әйтә Коръәндә: "Ва фи анфусикум афала тубсирун", үзегезнең тәнегезгә карагыз, күрмисезмени Аллаһның рәхмәтен, Аллаһның кодрәтен күрмисезмени дип әйтә. Кеше мәсәлән әйтә аламы үзеннән үзе бар булган. Ниндидер акылсыз бер әйбер үзеннән үзе бар. Моны кеше уйлап бетерсә дә, без хәзер менә сокланабыз, нинди яхшы компьютерда, яхшы телефоннар, безнең тәнебез чагыштыра торган түгел камиллеге турында. Шулай бит. Әле хәтта врачлар үзләре дә әйтәләр, кешенең тәнен өйрәнеп бетермәк дип. Бер агзагына мәсәлән шул ук бавыр гына, анда булган эш бер завод шикелле. Йөрәгебез безне. Инде кичкенә вакыттан ул ана каранда булганда тибә башлый җайлап кына. Шул кешенең картайганчы да хәлек тибә. Кан куа. Көне төне туктамыйча, армыйча, без әле күп маны газаплыйбыз. Күп маңар зыян китерәбез. Ләкин Аллаһ безнең тәнебезне шулай итеп бар иткән. Шуңа күрә менә булар барысы дагын Аллаһ Раббыбызның рәхмәте. Шулай ук Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәала безне парлы бар иткән. Хатын-кыз җинесе, ирад җинесе. Шушы дөньяда нәсел калсын өчен, никах белән аларны кавыштыра, бер-берсенә мәхәббәт булсын өчен. Җагала бәйнәкум мәхәббәтә ва рахмә дип әйтә. Шушы ике пар арасына мәхәббәт һәм рәхмәтлек салдым дип әйтә. Кавышалар. Әгәр дә Аллаһ кушканы буенча яшәсәләр, иншалла, алар бәхетле яшәячәкләр. Шулай ук Аллаһның рәхмәте безне бер-беребезгә мохтаҗ итте. Кайбер кеше бай, кайбер кеше ярлы. Бөтен кеше тигез була алмый. Коммунизм төзибез дип, бөтен кешене тигез итмәкче булдылар. Тигез итеп булмый. Аллаһ безне шулай итеп бар итте. Бу дөньяда ярлы да булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә аны шушы ярлыгы белән сыный. Ул сабыр итәме? Яки сабыр итмичә урлыймы? Бай кешене дәген шушы байлык белән сыный. Ул мохтаҗларга ярдәм итәме? Чөнки һәрбер тиен өчен җавап бирәсе бар. Кайдан акча керде, кайдан чыкты? Аллаһ кашына җавап бирәсе бар, шулай бит. Фәкыйрь кешегә сорау алу җайлырак булачак. Аның мал ягыннан кыямәт көнендә җайлырак булачак. Менә без карыйк бер гаиләгә. Бер гаиләдә булырга мөмкин 3 малай. Ләкин игътибар итсәгез, өчесе 3 төрле аларның. Берсе җитез булырга мөмкин, берсе салмаграк, берсе бөтен әйберне тиешләргә мөмкин. Ләкин кайберсе вакчы, алар бер-берсенә мохтаҗ. Мәсәлән, зур эшләгәндә берсе кирәк, вак эшләрне эшләгәндә икенчесе кирәк. Алар барбыр, икесе дә, өчесе дә бәлки шул эшне эшли ала, ләкин барыберсе яхшырак эшли, берсе зәгыйфрак эшли. Алар бер-берсенә мохтаҗ. Әгәр дәгән Аллаһ Тәгалә аларны тигез итсә, бер кеше бер-берсенә мохтаҗ булмаса, дөрес булмый. Без Аллаһ каршында барыбыз да тигез. Син карамы син җитәкчеме син урам себерүчеме? Нинди генә эштә шөгыльләнмә, Аллаһ каршында син тигез. Аллаһ сине тигез итеп бар ярый. Аллаһ сине шушы гамәлеңгә карап сайламый. Иннама акрамакум индаллаһи атқакум дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Башта я айюхан насу инна халакнакум мин закарин ва унса ва жаалнакум шугуба ва кабаила литарафу инна акрамакум индаллаһи атқакум. Әй адәм балалары дип әйтә. Без сезне бар иттек, халык кылдык, ирдән һәм хатыннан. Һәм сезне кабиләләр һәм төрле халыклар итеп бар иттек. Литарафу бер-беребезне танышыр өчен. Шуңа күрә без милләт дип әйтәбез. Татар милләте, урыс милләте, башка милләтләр, алар бер-берсе белән Аллаһ каршындалар тигез. Бер милләт бер-берсеннән аерылмый. Ләкин алар бер-берсе белән шушы төрле телләр белән аралашып яшәр өчен бар итте. Инде Аллаһ каршына килгәндә, менә мин гарәп булган өчен сездән өстенрәк, яки татар булган өчен мин өстенрәк түгел. Аллаһ безгә карый, гамәлләребезгә карый. Гамәлгә карап хөкем итә Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә менә бу тигезлек дип әйткәндә, Аллаһ шушы яклар бөтенесе дәген тигез. Милләт ягыннан караганда, һөнәренә караганда, урынына караганда, сәләтенә караганда Аллаһ каршында фақат тақвалык белән генә аерыла. Бер-берегез белән тату яшәгез, бер-береңгә милләтчелек аркасында зыян салу булырга тиеш түгел. Шулай ук мәсәлән Аллаһ Раббыбыз Коръәндә Ар-Рахман дигән бер сүрә бар. Рахман сүрәсе. Ул аны башлый Ар-Рахман, алламал Коръән, халакал инсан, алламахул баян. Ар-Рахман. Һәм бу сүрәдә Аллаһ Тәгалә үзенең биргән нигъмәтләрен санап китә. Ул анда фаби айи алаи раббикума туказзибан 30 тапкыр шушы аятны кабатлый. Мәсәлән, санап китә, бу җир шарында күпме әйберләрне бар итте, һәм шушы сүзне әйтә. Кешене бар итүе турында әйткәч, диңгезләрне бар итүе турында, күкләр турында сөйләгәч, фаби айи алаи раббикума туказзибан, җәннәтне, җәһәннәмне зикр итә, һәм без биргән нинди алаи, ягъни Аллаһның нигъмәтләренә сез иман китермисез дип әйтә. Шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы сүрәне укый, бер җирдә артында җеннәр була. Җеннәр ияреп намаз укый. Пәйгамбәр шушы аятны укыганда, фаби айи алаи раббикума туказзибан, сез нинди нигъмәтләремә ышанмыйсыз дигәч, ла нуказзибу би алаика ва лакал хамд дип әйтәләр. Без, я Раббым Алла, ялганга санамыйбыз, синең бар нигъмәтләреңгә ышанабыз, бар нигъмәтләр синеке генә,
сиңа барлык мактау дип әйтәләр. Шуңа пәйгамбәрбез сахабаларга әйтә, җиннәр минем артта укыдылар ди. Алар шулай дип әйттеләр дип әйтә. Сездән дә теге акыллырак тагын булдылар ди. Ягъни Аллаһ Раббыбызның нигъмәтләре. Менә бу Ар-Рахман сүрәсе шу мәгънәгә ия булган исем менә безгә санап китерде. Менә мин кайберләрен генә санадым, әле бу минем санаган әйберләр. Моны һәр кеше үз фикерләргә тиешле. Безнең бит инде динне һәр кеше өйрәнә ала. Ләкин мәсәлән, гади халык безнең күбрәк мәсәлән кайберсе медицина һөнәре белән шөгыльләнде. Кайберсе мәсәлән төзүчелек белән укытучылар бар, шушы дин тотучы кешеләр. Һәрберсе фикерләсен үзенең укыган якларыннан. Табиб була икән. Уйласын кеше турында. Бу бит Аллаһның кудрәтен, Аллаһның рәхмәтен яңадан да гына ачыклый. Һәм син шул ук вакытта мәсәлән башка төрле Аллаһның бар иткән әйберләр турында фикерләсен, уйласан, ул яңадан да Аллаһның рәхмәтен бирә. Карыйк без үзебезнең тормышыбызга. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, Аллаһ әйе рәхимле дип әйтәбез, ләкин ни өчен гариб балалар бар? Ни өчен ятимнәр бар? Ни өчен дигән әйберләр булырга мөмкин. Бу дөньяда фаҗигалар, сугышлар бар дип әйтергә мөмкиннәр. Без шуны аңларга тиешлебез. Аллаһның 99 исеме бар. Бу рахимлек әле бер исеме генә. Ләкин Аллаһ Әл-Хаким, ул хикмәт иясе. Һәм бөтен әйбер бу дөньяда Аллаһ хикмәт белән эшләнә. Бу дөньядагы күз Аллаһыбыз ул бер тор фикер генә. Менә хәтта тормышыбызда син бер әйберне эшләргә тырышасың, килеп чыкмый. Ачуланасың, кайфын төшә, күпмедер вакыт үтә, кара ярый килеп чыкмаган икән, әгәр дә килеп чыккан булса шулай булыр иде дип инде үзең уйлап куясың. Шулай бит кешенең тормышында андый вакыйгалар күп була. Әгәр дә килеп чыккан булса, сиңа авыррак булган булыр яки башка эшем барып чыкмаган булыр иде, ярый насыйп булмаган дип, ярый бу эшем барып чыкмаган дип шөкер итәсең. Бар шундый катлам кешеләр, адашучы кешеләр име? Алар Аллаһның бу безгә биргән җәзасы инде. Шуңа күрә шундый авыру килгән икән, димәк шулай булырга тиешле дип дәваланмыйча жүргән кешеләр дә бар бит. Алар турында да сөйлиләр, алар турында язмалар күп. Хәтта дәваламыйлар да теге шундый хәлгә тарган кешене дәвалаудан тыялар. Менә сезнең бу сүзләрегезгә рәхмәт. Чыннан да ислам дәвалауга операция вакытында наркотик кулланалар бит инде, авыртуны сизмәс өчен врачлар аны да рөхсәт итә. Аллаһ Тәгалә булып чыга бит инде бу очракта кешене исән калдыру өчен. Хәтта яраларга спирт сөртергә кирәк, ансын да рөхсәт итә. Әйе, дөрес. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик күп хадисләре бар. Аллаһ Тәгалә авыруны бар итте, һәм аңар давасын бар итте диде. Белгән кеше белде, белмәгән кеше белмәде. Ләкин бер авырудан гына дава юк. Картлык һәм әҗәл, үлемнән дава юк. Ләкин башка төрле авырулардан дава бар. Хәзер медицина таба алмаган, мәсәлән, спит авырулары. Аллаһ аны кешегә кичектереп тора. Кешеләр әле ача алмыйлар, ләкин аның давасы бар. Чөнки пәйгамбәрнең сүзе хак. Аллаһ нинди генә авыруны бар итмәсен, аңар давасын да бар итте. Һәм давалану мәсьәләсендә безнең мәзһәбтә кайбер чиракта ваҗиб давалану, ягъни менә мәсәлән операция ясамасан бу кеше үләргә мөмкин. Бу инде ваҗиб. Әгәр дәген белә торып больницага бармаса, даваланмаса, ул кеше гынахлы була, үз-үзен үтергән була. Әгәр дә мәсәлән кичкенә генә суык тиеп китте, әле бармыйм әле йөри икән, үзенә карый. Ләкин бер шарт белән, ул аның гыйбадәтенә зыян китергә тиеш түгел. Мәсәлән, инде намазга зыян китерә икән, һәм бу авыру сәбәпле инде намазын басып укый алмый, даваланырга тиешле син. Чөнки син инде гыйбадәткә зыян китерәсең. Шул ук вакытта эшкә бару мәсәлән, ризык тәэмин итү, ир кешегә ваҗиб, шулай бит инде. Ир кеше гаиләсен тәэмин итәргә тиеш, эшкә барып эшләргә тиеш. Әгәр дә син даваланмыйча гаилән ач кала икән, ризык алып кайтмыйсың икән, инде син дәген гынах эшләгән буласың. Шуңа күрә пәйгамбәрбезнең тагы бер хадисе бар, тәдәви минал кадр дип әйтә. Ягъни давалану ул тәкъдирдән дип әйтә. Шуңа күрә Гомар радиллаһу анху вакытында бит шундый вакыйга була. Үзенең якын кешеләре белән бара Шәм җиренә, Сирия җиренә бара, ләкин хәбәр килә, анда чума башланган. Шуннан соң нишләргә белми. Киргәме, кирмәскәме? Бер караганда Аллаһ язмаган әйбер булмый. Икенче караганда күрә торып андый җиргә үлемгә киргә дигән дөрес түгел. Шуннан сахабаларны җыя. Кайберләре булай ди, кайберләре булай ди. Кирик, кайберләре юк ди. Бөтенесен җыеп киңәшләшә. Аннары килә бер сахаби, Абдурахман ибн Гауф, ул әйтә: "Мин пәйгамбәрбездән ишеттем" дип әйтә. Әгәр дәген сез бер җирдә булсагыз, шушы ваба башланса, аннан чыкмагыз, китмәгез. Бу инде карантин шикелле. Әгәр дәген ишетсәгез бер җирдә бар икән, анда кирмәгез диде. Пәйгамбәрбез моны әйтеп калдырган. Шуннан соң Гомар, әлхәмдүлилләh, шул фикергә килгән була инде сахабалар белән киңәшләшеп кирмәскә дип. Ләкин шул вакытта бер сахаба каршы килә һәм әйтә: "Я Гомар ди, син ди Аллаһның тәкъдиреннән качасың бәллә ди." Сахаба әйтә: "Әгәр дә дип әйтә, синдә дия көтүе бар ди. Һәм ике басу бар. Бер басуда яхшы үләнүсе, ә берсендә кибеп беткән кырлык. Син кайда көтү көтер идең?" дип әйтә. Әлбәттә, үләнүскән басуда көтү көтер идем. Шулай булгач, менә хәзер безгә ике сайлау бар. Әле ул пәйгамбәрнең хадисен ишеткәнчә әйтә инде аңар. Ике сайлау бар. Кире кайтып китергә һәм соңрак барырга.
Һәм анда керергә. Шуңа күрә без инде күрә торып үлемгә бармыйбыз ди. Инде монда пәйгамбәрнең хадисе килгәч, инде ул вакытта сүз әйтелми инде. Чөнки пәйгамбәрбез әйтте, әгәр дәген бер җирдә ваба булса, аннан чыкмагыз. Хәзердә мәсәлән карантин ясыйлар шулай бит инде, чыгармыйлар ул җирдән. Әгәр дәген ишетсәгез, анда ваба булганын, анда кермәгез диде. Намазга яки үзенең тормышын алып барга зыян китерә икән, дәвалану аңар ваҗиб. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте дип әйттек. Ягъни менә бу дөньяда Аллаһ Тәгалә безне шулай итеп сыный. Ни өчен мәсәлән Аллаһ Раббыбыз мәсәлән кайбер кешеләрне инвалид итеп бар итте. Әгәр дәген бу дөнья белән генә чикләтсәк без, тәнкыйть дөрес булыр иде. Менә ни өчен бу кеше мәсәлән хәзер туганнан бирлек урын өстендә ята. Аның ни гаебе бар дип. Безнең бит ахирәт бар, җәннәт бар. Аллаһ Раббыбыз әйтә, кыямәт көнендә килерләр ди кешеләр, бу дөньяда газапта ятканда, тилмереп яткан кешеләрне күрерләр ди. Аллаһ аларга шуны хәтле күп савап бирә, кайбер әйберләрдән ул чикләнде. Аллаһка иман китергән булса, аңар Аллаһ җәннәт вәгъдә итә. Шуны күрсәләр, бу дөньяда үзләрен тимерләр белән тәннән куптарылган теләрләр иде дип әйтә. Ягъни үзләре дә шундый хәлгә төшүен теләрләр иде дип әйтә, әгәр дә шуларның савабын күрсә. Безгә дөрес түгел бу дөнья белән генә чикләнергә. Безнең максатыбыз бу дөньяда дөрес итеп Аллаһ кушканча яшәү. Менә бу дәвалану бер мисал. Шулык тормышта мәсәлән, кайбер мәсәлән вазгыятьләр мисал өчен, халыклар арасында сугыш, аларны без булдырмаска тиешлебез. Аны Аллаһ яратмый. Ләкин андый әйберләр була калса дагын, Аллаһның язмышы белән була, һәм ул я кайбер милләтне газаплар өчен, яки кайбер милләтне сынар өчен Аллаһ Тәгалә шундый әйберләр бирә. Мәсәлән, җир тетрәүләр, ул сынау дагын, кайбер вакытта газап дагын, кылган гамәлләр өчен. Кылган гамәлләр өчен. Һәм Аллаһ ансын дагын Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Захара al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un." Кешеләрнең куллары белән эшләгән өчен җирдә һәм диңгезләрдә бозыклык таралды дип әйтә. Һәм Аллаһ шушы бозыклык таралуы дагын Аллаһның тәкъдире белән лiyuziqahum ba'd alladhi 'amilu. Алар үзләре гамәлләре куллары белән эшләгән ашларын таты. Ягъни кеше үз-үзенә зыян ясады һәм шуны татый. Һәм шушының аркасында кайбер фаҗигаләр була. Һәм бу Аллаһның бер искәрмәсе сезгә, эй адәм балалары, менә сез бу дөньяда хата кылдыгыз. Шуның аркасында сезгә килеп чыкты төрле афәтләр. Мәсәлән, шул корылык Аллаһ Тәгалә биреп тора. Ләгалләһум ярҗигун дип әйтеп, бәлки алар кире кайтарлар ди. Ягъни безгә мәсәлән Аллаһ Тәгалә безне калдырса, бер нинди кисәтүсез. Аллаһ Тәгалә бит безне әйттек, ар-Рабб аның исеме. Тәрбияче, ягъни Аллаһның тәрбияләү усулы дагын кайбер кешеләрне менә кисәтеп тора. Менә Аллаһны онытмагыз. Менә Аллаһ бирмәсә бер нәрсә эшли алмыйсыз. Әзрәк күбрәк кар явып китте, машиналар туктады. Булар бөтенесеннән кирәк. Әле Аллаһның рәхмәте шушы кар кирәк иде безгә. Шушы суыклар башланганчы, бөтен безнең бит әле чәчелгән уҗымнар бар, ниләр бар, шуларны капларга, üşемәсен өчен бөтенесеннән кирәк иде, шулай бит. Бөтенесеннән Аллаһның хикмәте белән. Ул бер караганда кайбер кешегә кар яуды, кайбер юллар тоткарланды, ләкин ул кары кирәк бит аның. Кеше уйларга тиеш гомуми рәвештә. Мәсәлән, кайбер вакытта яңгыр ява, кайбер өйләр җимерелә, кайбер юллар баса мөмкин, ләкин син гомуми рәвештә уйлап кара. Бу бит яңгыр кирәк иде. Менә бу Аллаһ Раббыбызның рәхмәте, киң мәрхәмәте безнең өчен. Ләкин без уйларга тиеш түгел шушы дөнья кысасы белән генә. Без уйларга тиешбез ахирәт турында да. Тагы бер мисал китерәм. Кайбер кешегә авырлыклар килә. Һәм ул кеше ялварып Аллаһка дуга кыла башлый. Дуга кыла, аңар авырлык ачылмый. Ул дуга кыла, ләкин шундый тойгы сизә башлый ахырдан. Аллаһка шуны хәтле каты якыная, Аллаһка шуны хәтле ялварып дуга кыла, теге килгән авырлыгын дагын оныта. Теге авырлык булмаса, ул алай Аллаһка шулай итеп дуга да кыла алмас иде, ләкин Аллаһ Тәгалә аңа шулай итеп бирде. Без күпме кешене беләбез, мәсәлән, безнең радио тыңлаучыларда булырга мөмкин. Күпме кеше авырлык килгәннән соң намазга басты. Тәрбиянең тагын Аллаһ Тәгаләнең бер усулыймы? Күпме кеше, һәм бу әз түгел. Кешеләр белән аралашасың бит. Һәм бу әз түгел. Кайбер кешеләргә Аллаһ Тәгалә шундый кисәтүләр бирә, аңлаган кеше әлбәттә. Аллаһның рәхмәтенә төрле кеше төрлечә була. Я ирен югалткач, я баласын югалткач, я нәрсә булгач, намазга басалар, я Аллаһка гыйбадәт кыла башлыйлар. Бу дагын Аллаһның бер рәхмәте. Тагы бер мисал, аны пәйгамбәрбез мисал итеп китерде. Бер вакытны бер хатынны күрделәр. Сахабалар инде ул баласын тапты дагын имезә башлады. Пәйгамбәрбез сахабаларга әйтә: "Менә бу хатын" дип әйтә. Үзе теләп баласын уткарга тырый идеме? Сахабалар: "Юк" дип әйтә, әлбәттә, әгәр дәген кодрәте булса, мәңге баласын утка атмас иде ди. Шуннан пәйгамбәрбез әйтә: "Аллаһу архаму би гыйбадихи мин хадихи би валадиха." Аллаһ бу анадан баласына караганда дагын рәхимлерәк дип әйтә. Аллаһ рәхимле. Тагы бер мисал. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә китерә. Аллаһ шуның хәтле каты шатлана дип әйтә. Шуның хәтле каты ярата кешенең тәүбә иткәнен. Ул безне теләми җәһәннәмгә керүебезне. Ләкин үзенең хикмәте белән ул безне бөтенебезнән бер төсле итә алмый.
Ул безгә пәйгамбәрләр җибәрде, Коръән җибәрде, акыл бирде, фикерләргә бирде. Үзегезнең шахватыгызны тыегыз, үзегезнең нәфсегезне тыегыз. Бөтенесендәген өйрәтте һәм кайбер менә шушы кисәтүләрдәген биреп тора. Кеше аңласын өчен, аңлаган кеше аңлый, акыллы кеше аңлый, биреп тора һәм Аллаһ тәүбә иткән ярата кешенең. Хәтта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мисал китерде. Бер кеше үзенең диясе белән шүлдә бара иде ди. Диясендә бөтен ашавы, бөтен сулары, диясеннән төшәдәген, диясе моннан качып китә. Бу кеше артыннан куа, тота алмый, диясен югалтты, ашавы китте, суы китте. Бу инде шүл үлемгә әзерләнә. Чөнки шүлдә калган кеше гадәттә бездәге теге урманнарда алышкан кеше шикелле инде. Әле урманнарда ашау табырга мөмкин. Монда инде ашау табу мөмкин. Шуннан соң ул бер кичкенә генә агач күрә, шул агач төбенә ята, үлемгә әзерләнә. Шуннан күзен йомып ятканда бер заман моның диясе кире килгән. Күзен ачып җибәрсә, диясен күрә. Теге битен үләргә җыенган кеше шатлыгыннан әйтә: "Аллаһумма анта абди ва ана раббук." Эй Раббым, син минем кулым, мин синең Раббым дип, ягъни теле саташа. Шатлыгыннан дөрес итеп әйтә алмый: "Эй Раббым, син минем Раббым, мин синең кулым" дип Аллаһка рәхмәт әйтәсе урынына ялгышып әйтә. Һәм пәйгамбәрбез әйтә: "Аллаһу бу кешедән дәген катрак шатлана әгәр дә адәм баласы тәүбә итсә" дип әйтә. Бу кеше ничек шатланды менә үзенең диясен табып, тереклек исән калды бу кеше. Шуңа хәтле каты шатланды, Аллаһ андан да каты шатлана дип әйтә. Шуңа күрә хөрмәтле дин кардәшләр, менә без үзебез уйларга тиешлебез. Ягъни кичкенә генә адым яса син Аллаһка, Аллаһ аңа шатлана. Намаз укый башла. Хәзерге мөмкинчелекләр бит. Иртәнге намазлыгына мәсәлән эшкә киткәнче укып кит, яки кайткач ястыны укы. Шушы бер намаздан башла. Бер адым атла, 2 намаз, 3 намаз. Һәм Аллаһ Тәгалә ягына һәм күңелгә шушының рәхәтлек бирә. Менә без аралашабыз яңа намазга баскан кешеләр белән. Алар менә чынлап та килеп, күңелләрендә шуның рәхәтлек, шуның тынычлык табалар. Моны Аллаһ Раббыбыз бирә. Ләкин беренче адым бездән булырга тиешле. Тагы бер әйберләр генә әйтәсем килә. Менә без әйттек Аллаһның исемнәренә үзебездә ничек аны сыйфатлый алабыз. Менә без белдек хәзер Ар-Рахман, Ар-Рахим. Аллаһ рәхимле икәнен белдек. Бездәген шушы Аллаһ рәхимле булгач, бездәген рәхимле булырга тиешлебез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Иннама ярхамуллаһу мин ибадихи ар-рухама." Икенче риваятта әйтә: "Ла ярхамуллаһу мин ибадихи илля ар-рухама." Аллаһ Тәгалә рәхмәтле бәндәләренә рәхмәтен бирә. Син кешеләргә рәхмәтле икән, син өмет итә аласың Аллаһның рәхмәтенә. Әгәр дә син кешеләргә мәрхәмәтсез, рәхимсез икән, син ничек Аллаһтан рәхимле булуына ничек өмет итәсең? Менә буны аңлап бетерә кирәк. Без Аллаһның куллары һәм инналлаһу юхиббул мухсинин. Аллаһ Тәгалә ихсан изгелек кылучыларны ярата. Менә бу изгелек кылу гыйбадәттә булырга тиешле. Һәм кешеләрнең Аллаһның кулларына изгелек кылырга тиешле. Шуңа күрә Аллаһка яхшы итеп гыйбадәт кыла һәм Аллаһның бәндәләренә изгелек кыла. Әгәр дәген кеше рәхимле булса, шул ук мәсәлән, бик күп Коръән аятларында мискиннәрнең башлыгын сыйпап, мискиннәрне ашатыгыз, ятимнәрне ашатыгыз, сораучыга авыр сүз әйтмәгез, ярдәм итегез. Һәм асылда ислам дине шуңар өйрәтә. Кешегә рәхимле булырга, мәрхәмәтле булырга. Пәйгамбәрбездән сорагач, иң яхшы ислам нәрсә дип сорагач, кешеләрне ашату һәм сәлам тарату дип әйтә. Ягъни күпме мохтаҗлар бар. Аларга ярдәм итү, аларга ярдәм итеп бирү. Шуңа күрә менә бу мусульман кешенең сыйфаты менә шу ятимнәр йортына барсаң да ярдәм итсәң, яки берәр ятимне тәрбияләп үстерсәң, кеше рәхимле булырга тиеш. Шуңа күрә хөрмәтле дин кардәшләрем, менә без бүгенге вагызыбызда Аллаһның рәхмәте турында сөйләдек. Һәрберебездәген үзебездә шушы Аллаһны Ар-Рахман, Ар-Рахим дип белгәч, иң беренче беләбез, безгә ул шушы сыйфатын күрсәтте һәм һәр вакытны безгә ул рәхимле. Шуңа күрә Аллаһка мөрәҗәгать ит. Эй Рахман, эй Рахим, син рәхимле, син шушы мәрхәмәтле, эй Раббым дип Аллаһка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Син безне беләсең, син безнең хәлебезне беләсең, миңа ярдәм ит дип Аллаһка без яңадан дагын яңа күңел белән Аллаһка мөрәҗәгать итә алачакбыз. Һәм шулай ук үзебездәген әгәр дәген Аллаһка безне рәхмәте иңүен теләсәк, Аллаһның рәхмәтен килүен теләсәк, без инде башкаларга дагын рәхимле булырга тиешлебез. Әгәр дә без башкаларга рәхимлек булсак, Аллаһ аны безгә дәген рәхимле булачак. Мәсәлән, пәйгамбәрбезнең бер хадисе бар, бер кеше кешеләргә әҗәткә бирә торган була. Ярдәм итә торган була, яки мәсәлән аны сатып алалар, түли алмый, гафу итә торган була. Кешеләргә рәхимле була торган, гафу итүче була, ләкин ул гөнаһлы бәндә була. Аның гөнаһлары бик күп була, ләкин Аллаһ Тәгалә күрә бу кешене гафу итүче икәнен, Аллаһ әйтә: "Бу кеше гафу итте ди, мин андан дагын лаеклырак гафу итәргә мин ул кешене гафу итәм" ди. Әгәр дәген без гафу итүчән булсак, башкаларга рәхимле булсак, мәрхәмәтле булсак, һәм иншалла без Аллаһның рәхмәтенә дәген өмет итә алабыз. Һәм Аллаһның сүзе хак, ул Ар-Рахман, Ар-Рахим, Ар-Рауф, ул рәхимле, мәрхәмәтле. Шуңа күрә без шуңар өмет итеп яшәргә тиешлебез, ләкин үзебез аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыйдып яшәргә тиешлебез. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыздан сорыйм,
Я Раббым Алла, син безгә шушы исемнәрне безгә таныттың. Һәм без сиңа мөрәҗәгать итәбез. Син Рахман, син Рахим, син мәрхәмәт иясе, рәхимлек иясе. Безне рәхимләсәң иде. Безнең күңелләребезгә тәүфыйк һидаят бирсәң иде. Һәм безнең балаларыбызга рәхимлек иңдереп, тәүфыйклы булырга насыйп итсәң иде. Һәм үзеңнең һидаятыңны насыйп әйләсәң иде.